Hayırlı kün, Dünya Studiyası әзерләгән тапшыруларны караучы хөрмәтле милләттәшләребез. Бүген безнең Dünya Студиясында кунак бар. Ул Түбән Кама шәһәренең баш архитекторы Фирдәүс Гайнетҗан улы Ханов. Фирдәүс абый, шулай өндәшсәм буламы сезгә? Ярый, яшьлегемне искә төшерәсез. Әйе. Фирдәүс абый, менә сез бик күп проектларның авторы. Иң зурларын атап китегез әле шуларның. Аларның һәммәсе дә кадерле инде. Шәһәр чакта бит матур булырга тиеш дип тырышып эшлисең. Ләкин шушы соңгы елларда эшләгән эшләрнең иң күп, иң олыларының берсе булып мен әйтәр идем. 90-нчы елларда инде тапшырылган Җамигъ мәчете Түбән Кама шәһәрендәге. Искиткеч матур мәчет. Андый мәчетләр әле шәһәр уртасында ничә еллар дәврендә калкып чыкканы юк. 2-3 ел эчендә инде төзелеп халыкка тапшырылган Тукай паркы. Былтыр да байтак эшләр эшләнде, су буйларын тәртипкә китереп, анда да безнең су капкасы булган, безнең шәһәрнең ял урыны булган яр буйларын эшләдек. Анда бик матур булды, ләкин менә үзебезнең Тукай паркы минемчә иң матур паркларның берсе. Ул дөньяви парк булса да, икенче яктан әкиятле парк, бик мәгънәле һәм тулаемча Тукайның тормышына багышланган бердән бер парк дип әйтер идем. Фирдәүс абый, мин ул паркта булдым, мин анда сукланып йөрдем. Тукайның һәр әкиятенең герое белән очрашырга була бит. Тукайның үзен күргән кебек буласың. Сәлам бирдемесең? Сәлам да бирде әле. Әйе, шүрәләре белән, кәҗә сарыклары белән фотога төшкән фотоларым да саклана. Менә бу күңел кушуы буенча эшләнгән эштер инде, шулай бит. Күңел кушмаса ул шунча башкарып чыга булмый торгандыр. Күңелдә кушкандыр, еллар буе инде эшләгән эшләрнең шушы бер олы бер нәтиҗәселәр дип уйлыймын, чөнки ул Тукай паркы Бакыр Манчи исән вакытында 1991 елында үзе килеп урын күрсәткән урынга төзелде. Ул инде үзенең Тукайның бюстын бүләк итеп бирде шәһәргә. Ул бюстка инде кирәк архитектур эшләре, аны тулыландыру, аның тирәген әйбәтләү, архитектур эшләрен эшләргә кирәк. Шуннан башланып киткән эш иде ул. 91 елдан ул. Хәзер инде ничә ел дип әйтергә була, 25-26 ел үтте. Шуннан соң шушы еллар дәврендә ел сайын нәрсәләр өстәлә шушы Тукай паркының артындагы скверны ничектер шу Тукай иҗатына, аның әкиятләренә, аның персонажларына багышлап булмас микән дип эшләгән эш иде ул. Шулай өстәлә менә Шундый матур бүгенге көнгә халакәткә килеп җиттек. Әйе. Сез менә Татарстанның атказанган архитекторы. Бу бит инде Россиядә атказанган архитекторы. Бу бит инде бу мактаулы исемнәр, теге зур хезмәтләрне бәяләп бирелә торган исемнәр. Менә ничә архитектор буларак ничә проектыгыз бар? Санап караганыгыз бармы? Ел сайын күпмедер эш эшләнә, күпмедер проектлар эшләнә. Алар инде санап барганым юк, ләкин менә ул кешегә күрсәтердәй, кешегә мактанырдай, кешенең күңелендә калырдай эшләребез бик күп. Шуларны санап чыккач, бераз 60-тан артык дип Субханалла. Дип язабыз, анда да, монда да. Ләкин огаракларын Исәпләмәгән. аларны исәпләйбез без. Шуңа күрә мин инде күп микән белмим дә. Фирдәүс абый, сез ялгышмасам Актаныш районыннан чыгышыгыз белән. Менә үзегезнең туган ягыгыз белән, туган авылыгыз белән таныштырып китегез әле. Актаныш районыннан чыккан халык, кешеләр Түбән Кама шәһәрендә бик күп. Алар кайда да күп инде. Һәр бер районның вәкилләре, төрле җирдә эшләр. Бездә дә Актаныштан чыккан кешеләр бик күп. Түбән Кама шәһәрендә мин аларның Актаныш җәмгыятенең Түбән Кама шәһәрендәге җитәкчесе. Шул Актанышлылар белән без бик тырышып ел сайын нинди чаралар үткәрәбез. 2 елга бер инде Актаныш җаташы җәмгыятенең Түбән Кама шәһәрендәге кичәләрен зур иттереп, концерт формасында оештырып халыкка күрсәтәбез. Актаныш белән без һәр вакытта бәйләнештә, алар безгә киләләр, агыл ансамбльләре безгә концертлар, төрле чаралар белән киләбез. Актанышка кайтып үзебезнең күрсәткәнебез бар. Актаныш белән горурланабыз, чөнки аннан күпме кеше чыккан. Күпме кешеләр үзебезне эз калдырган, әле һаман да бик каты эшләүчеләрбез бик күп. Актаныш дисәң, һәммә кеше Митимеш Шәйбеш күзалына килеп баса, иң беренче шулай бит бит. Андыйларда бар, бик күп андый кешеләрбез дә. Шуңа мактанышыбыз бик күп. Әле моңча да эшләүче үзен күрсәтердәй, үзе белән
Оқтаныштан деп әйтерлер шәхесләр өзі байтақ. Аллаға Бұл тұрғана да Вахит Имамов Тоқай премиясына лайық болды. Ол да оқтаныш кішісі. Аңышы Тоқай премиясына лайық болған Дилфак Ибрагимов. Ол да оқтанышынықы. Көп білерсіз? Оқтанышлар. Бұлдыра? Аллаға шүкір, біз бұлдырамыз. Сіз бұлдырасыз, әйе. Шулай тіп ешерге язсын. Міне, неше ел Түбән Камада яшайсыз? 78 жылдан бері. Болса... 78 жылдан бері. Институт бітірген әсің шында кеттік. Өзі біздің бұл списоктан сөйлеп алып барлыған шәһәрләрнең берсе. Көбісі инде түрлі ұлы шәһәргә киттеләр. Мен шунда китәм, мен монда китәм дип. Ләкин мен шәптер күңел тартып Татарстанда калырга, андагы берничә шәһәрне сайлаганнан соң Түбән Кама шәһәре яшь, төзелә торган шәһәр, анда архитекторларга эш күп булачагын сизгәч, шунда киттем. Шуннан берле бер кая киткәнем юк. Федосов, менә бит архитектор, ул бит талант дигән сүз бит. Менә бу талант каян килә? Бу сәләт сезгә кемнән килә? Әти-әни, әби, бабай, менә булганмы шундый нәселдә? Талант дип мин һәр кешегә әйтер идем. Менә сездә талант журналист барак, менә операторлар талант үз эшендә, һәммә кеше үзенең эшендә күңелен биреп эшләгән, ул пешекчеме, ярдәмчеме, машина йөртүчеме, анда тимер эритеп ябыштыручымы, кем менә эшләсә дә үзенең күңелен ул талант белән үз эше буенча. Шуңа күрә мин дә әйтер идем, архитекторларның арасында төрлеләр бар. Ә минем әткәдә, әнкәдә архитекторлар булмадылар, авылда үскән кеше әле. Үзем дә мәктәп бетергәнче архитекторның кем икәнен белмидем. Ничек кирип киттегез бу юлга? Мин инде яшь вакытта ук бик матур рәсемнәр ясагач, әнкәй минем өчен инде бик каты бер ни булды. Прокурор минем өчен ул шакырап ашына иде, менә эшләп әйтә иде. Карап, күзәтчек барып торды минем эшләгәннәрне. Минем өчен ул бер İstibettiğimin җитәкче булгандыр инде бу эштә, бәлки вакыттан. Рәсем ясадык, газетлар чыгардык. Миннән дә яхшы эшләүче авылда рәсем ясаучы юк дип мактанып йөрдем үзем. Мәктәптә дә инде миннән дә яхшы кеше юк дип мәктәптә мактанып йөрдем. Мин инде Казанга килгәч кочаклашып каршы алырга тиешләр. Анда инде мин инде көтәләр дип хис итәсең. Киләм дә инде художникка керәм дә укып чыгам бик тиз генә инде килгән идем. Мин килгәндә бу художество училищесында, сәнгать училищесында анда инде экзаменнар башланган булган. 3 көн элек инде әйттеләр, җегетем, сиңа калдың инде, монда инде имтиханнарны күптән бирәләр дип мине кайтардылар. Шуннан соң мин кире кайттым Нактанышка, пароход белән килмәле, пароход белән кайтмалы. Сутки ярым кайтасың, пух кайткасың, кире кайтасың. Иртән кайттым, әнкәй булдыгы сыер савайды. Инде ялып күрмешәрәкне кирип яткан идем, мин уятып күрсәлдем, нишләп бик тиз кайттым дип әйтәм шулай. Тұрып, элек бария справочник мәктәптән чыккан кешеләргә, институтта укырга керүчеләр өчен аерым бер справочник бар. Вступающий в вузы дигән бер справочник. Шуны актардым да. Казан төзүчеләр институтында иң беренче ихтибарымны җәлеп итте шушы имтихан рәсемнән. Рәсемнән булган имтиханны күңелгә шады. Ул димәк шушы рәсем ясаучы чыгарыла дигән сүз монда. Чөнки беренче имтихан кем нинди фәннән була, ул төп имтихан була. Шунда киттем, бераз әзерләнеп, анда да керә алмадым. Мин яраткан рәсемнән тоже үтәлми калдым да, Казанда төпләнеп, 1 ел эшләдем. Казан фотожелательный заводында сестер булдым. Аннан инде киттем армиягә 2нче елны, армиядә 2 ел хезмәт иттем. Кайткач, тагын 1 ел әле укып, курсларга йөреп, әзерләнеп, аннан инде студент булып укый башлап 5 ел укып чыктым инде. Мин укыганда 2гә бүлделәр, яңа мәктәп бетереп килгәннәр беренче группа белән. Инде читтән килеп, кемдер эшләп, кемдер укып, кемдер нәрсә эшләп йөргән кешеләр, аларның аерым җирләр. Без шулай итеп, уллар группасында мин укып чыктым. Һәм Аллага шөкер, шул безнең укып чыккан уллар группасы шуннан да тәҗрибәле булып чыктылар. Күбесе улышта эшләп, бик күп нәтиҗәләр белән уңышлы нәтиҗәләр белән үзләренең тормышларын дәвам итәләр. Димәк, тәҗрибәле булу укыган вакытта кирәк булган. Әлбәттә. Фирдәүс, әминә сезнең юлны дәвам иттерүче бармы балаларыгыз? Бар. Аллага шөкер, минем малаем минем юлланрак китте. Ул инде шу сәнгать институтын бетереп, дизайнер, архитектор, художник формасында хәзер менә Казанда эшли. Ул гына фирмада шулай проектларын ясап, үзе шуның артыннан йөреп, аны төзү буенча күзәтчелек ясап, кураторство формасында бик әйбәт кенә эшләп китә. Үзе бөтен шәһәрдә дә аның эшләгән объектлар бар. Аллага шөкер. Фирдәүс абый, менә мин сезгә чын күңелдән уңышлар телим.
Сез менә халыкка хезмәт иткән чын мәгънәсендә зур хәреф белән әйтергә була архитектор. Сезнең менә башкарып чыккан бүтән эшләрегездән аерып Тукай паркын гына исәпкә алсак та, ул инде үзе бер зур хәзинә, үзе бер зур байлык. Менә шундый булганыгыз өчен, булган талантыгызны халкыбызга бүләк иткәнегез өчен рәхмәт сезгә. Исән сау булыйк. Алдагы эштә уңышлар сезгә. Шакырганыгыз өчен, шундый мөмкинлек биргәнегез өчен сезнең үзегезгә һәммәгезгә рәхмәт. Мен иртән торганда да, көндез дә, кичтә халкым белән бик горурланам. Аның турында авыр сүз әйтсәләр, әрнимен. Каршы чыгып, күкрәк килеп, ай түгел дип әйтәсем килә. Шуңа күрә һәммә кешегә дә кем тотар, кем тотар түгел, барыбер тотарларны хөрмәтләп, алар белән горурланып, алар белән бер тигез берен күреп, ярдәмләшеп, береңә-берем горурланып яшәргә язсын. Амин, амин. Рәхмәт сезгә. Бүген безнең дөнья студиясендә кунакта Түбән Кама шәһәренең баш архитекторы, Россиянең һәм Татарстанның атказанган архитекторы Фирдәвес Ханов булды. Ә мин Гөлнар Шәйхи, бүгенге сезнең белән саубуллашам. Рәхмәт.